балконындабыз. Бу күзәтү балконы 2005 елыннан. Дөресрәк әйткән вакытта инде 2007 елда ачылды. Аңа чаклы бу балкон фәкать журналистлар өчен генә билгеләнгән. Халыкка керергә тыела иде бирегә. Эчкә дә монда да. Соңыннан инде без сорап, экскурсоводлар сорап, мөмкинчелек туды. Менә шулай инде анда да безгә чик куйдылар, 25 кешедән дә артык кеше менәргә тиеш түгел дигән сыйфатта. Без менәбез 40 кешедән менәбез. Шулай итеп, җәмәгать, биредә ике зал асыла, астагысы ирләр намаз залы, 750 кешелек, һәм хатын-кызларның намаз залы, 250 кешелек. 250 кешелек. Гадәттә мин дусларга игътибар итегез әле, бер вакытта да сез мөселман мәчетләрендә рәсем, сурәт күрмисез дип сорыйм. Бар бит диләр, әнә тегендә күрәбез, медальончиклар бар, тегендә дә бар. Әгәр дә сез михраб ягына, табыну ягына карасагыз, анда беренчесе Бисмилла, икенчесе Мөхәммәд галәйһиссәлам исеме. Ә теге коба төстәге медальоннар, алар барлык пәйгамбәрләрнең исемнәре язылган. Адәмнән башлап, Адәм галәйһиссәламнән башлап, Мөхәммәд галәйһиссәламгә чаклы барлык пәйгамбәрләрнең исеме безнең мәчеттә язылган. Безнең мәчеттә шулай барлык 114 сүрәдә күрә аласыз, укый аласыз. Мәсәлән, иң зур боҗрада, 16 метр размерлы боҗрада Әл-Хәләм сүрәсе. Әл-Хәләм сүрәсе нәрсә дип уйлыйм инде ул? Кеше бер-берсенә ярдәмчел, яхшы мөгамәләдә булырга тиеш дигән сүз. Өскәрәк игътибар итсәгез, тюльпаннар арасында өчәр-өчәр медальонда Аллаһы Тәгаләнең 99 исеме. Аллаһы Тәгаләнең 99 исеме. Әле күптән түгел генә Эрмитажда күргәзмә булды. Һәм шул күргәзмәдә менә шул Аллаһы Тәгаләнең күркәм 99 исеме дигән күргәзмә үтте. Менә ул исем. 99 урысча. Урысча. Күргәзмә урысча булды. 99 прекрасных имен. 99 Аллаһы Тәгаләнең 99 күркәм исеме барысы да язылган. Менә монда без күрәбез. Ә иң өстә инде Әл-Фатиха сүрәсендә 2 тонна авырлыкта люстра. Ул люстраны Чехия әзерләде. Чехия әзерләп, Чехия безгә бүләк итте. 2 тоннага якын авырлыгы аның инде. Сез нәрсә төшкереп йөрисез монда? Зараза распространять итеп. Не было вот. Не было. Прихватило вот. Культурно сөйләгән. Ярар. Моннан соң инде җәмәгать шунысын игътибарга лаек. Әгәр дә игътибар итеп карасагыз, бу Бердән-бер. Ие. Рәсәйдә бердән-бер. Россия дәүләтендә бердән-бер. Анау яшел нидә дә? Яшелнең өстендә. Ага. Ничә килограмм анда? 150 кило алтыннан эшләнгән. Бу кисва. Бу хәрефләрнең ни алтыннан инде. Алтыннан, әйе. Коръәндә 28 пәйгамбәрнең исеме телгә алынган. Коръәндә. Фәкать 28. Ә болай пәйгамбәрләрнең саны меңнән ашу диләр. Ә безнең мөселманда без пәйгамбәрләрне әйтеп